Бу сабан тыйы түгел, сабаларның мәдәни кичәсе. Башкалада филармония янәшәсендәге паркта халык мәш килә. Районда яшәүче төрле милләтләрнең горыф-гадәтләрен, көн күрешен тәкъдим итәләр. Районда безнең 96,6% татарлар яши. Әмма дә шул ук вакытта башкорт та бар, удмурт та бар, чуаш та бар, рус та бар. Бармак белән генә санарлык булса да, менә нәкъ шушыларның мәдәниятен, горыф-гадәтләрен күрсәтергә дип килдек. Менә тулган ай ансамбле коллектив 16 ел элек оешкан, районда бер чарада алардан башка үтми. Biz bugün Soba rayonunun danын күрсәтергә, үзебезне күрсәтергә Казан шәһәренә Soba мәдәният көне итеп бүген сезгә кунакка килдек. Монысы удмуртлар татарча җырлыйлар да, сөйләшәләр дә. Biz iş dilini de bilemiz, tatarça da, rusça da, udmurtça da. Bizge tatarlar bilen birge bulsak tatarça söyleşebiz. Мәдәни программа дастаннарга тиң ямле сабам дип атала. Исеменнән үк аңлашылганча, районда борынгыдан килгән мәдәни мирас, һөнәрчелек бәян ителә. Менә мисал өчен Рифкат Шафиковның шәхси музее бар. Ул элек куллана алган эш кораллары белән кызыксына. Монда туку станогын алып килгән. Балаларыбызга, оныкларыбызга күрсәтеп, ничек итеп игере икәннәр, ничек итеп менә тимерчелек белән шөгыльләнгәннәр, барсын да күрсәтеп, өйрәтеп калдырырга кирәк. Монысы тимерче алачыгы. Монда тимерне кыздыралар, сугалар, теләсә нәрсә ясап була диләр. Burungi zamanlarda o't bo'lmagan, kerosin, benzin de bo'lmagan, havo bilan temirchilikda shulay ishlaganlar, jil bilan o'rdirganlar. Татарстанның мәдәни башкаласы дип аталучы конкурс республикада билгеләп үтелүче милли мәдәниятләр һәм горыф-гадәтләр елы кысаларында оештырылган. Һәр район төрле вакытта Казанга килеп шул рәвешле мәдәниятне тәкъдим итә. 16 район бу эшне башкарган инде, хәзер чират Собада. Чыгышларын комиссия вәкилләре карап йөри. Район башлыгы Рәис Миннеханов үзе дә монда. Бу халыкны берләштерә торган чара ди ул. Авылларыбызда милли тормышыбызны күрсәтү ул бик зур әйбер. Монда теге татарлык кына түгел, бүтән милләтләрнең дә бүгенге көндә төрле һөнәрлекләрен һәм инде мәдәнияттәге үзләренең күренешләрен күрсәтү һәм бу әйберне бер театрда да, бер концертта да күреп булмый. Бу теге үзенчәлекле кыска вакытта гына күреп калсаң каласың, калмасаң юк. Шуның өчен минем әйтәсем килә, республика моның буенча бик зур эш эшли. Соба районы дигәч, гадәттә күз алдына урманнар килә. Шуңа күрә бирдә дә агач эшләнмәләргә зур игътибар бирелгән. Инде менә бу үсентеләр урманнарның дәвамлы булуына бер мисал булып тора. Гомумән бүгенге күргәзмә Соба районы халкының горыф-гадәтләрне буыннан-буынга тапшырып, сәнәгатьтә дә алдынгы булып яшәүләрен раслый. Собага гына хас булган хәзинәләр бихисап. Менә җепләр белән идарә итә торган Курчак театры. Бу эшкә 1 ел элек кенә Чиләбедән туган ягына күченеп кайткан Зөлфия ханым алынган. Быел Тукай әсәрләрен сәхнәләштергә җыйналар. Курчакларны үзләре ясый. Иртәдән кичкә ясалсаң, инде 1 ай кирәк. Аларны катлаулы ясавы. Соба районы элек-электән көмешчеләр белән дан тоткан, төрле эшләнмәләр, бизәнү әйберләре ясаганнар. Бу кәсеп хәзер дә сакланып калган. Рәссам бизәүчелеккә укыганнан соң Казанда авылга кайткач, Хайбрахман ага белән, көмешче Хайбрахман ага белән таныштым. Һәм бу һөнәрнең югала баруын тоеп, әзрәк булса өйрәнеп калыйм дидем. Яшь буынны борынгы һөнәрләргә генә өйрәтеп калмыйча, ватанпәрвәрлек рухында да тәрбияләргә тырышалар. Менә Соба районының балалар тынлы уен кораллары оркестры. Коллектив 2014 елда оешкан. Русча гына, зарубежный гына произведениялар уйнамыйбыз. Әлбәттә, татарчаны күбрәк кертергә тырышабыз. Сотовый телефоны Motorola. Менә ул аның белән эштә шушы сотовый телефон белән кулланган. Нургали Миннехан телефоны. Бу 90-95 тирәсе. Филармония фойесында Соба районыннан чыккан танылган шәхесләр күргәзмәсен оештырганнар. Менә бу атаклы урманчы Нургали Миннехановның әйберләре. Соба халкының горурланырлык шәхесләре бихисап. Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов, Рөстәм Яхин, Шәүкәт Биктимиров, Шамил Бариев һәм башкалар. Бу районнан чыккан кешеләр һәм бу безнең өчен, безнең республикабыз өчен әлбәттә бик зур горурлык. Мәдәни чара филармония залында концерт белән дәвам итте. Бирдә Соба районыннан чыккан сәнгать эшлекләре чыгыш ясады. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.